Менә бу Әнгам абыйның музее, конечно, но кызганыч, ләкин бикле. Бер кеше дә юк. Анда абый килеп кенә китәләр, похоже. Но бернинди графикта язылмаган. Так, әйдә без дә килеп китәбез. Килеп киттек ич инде. Ә менә күршедән кереп сорыйбызмы? Ул белә микән? Белә инде. Әйдә, килгәч кермичә булмый. Ана. Давай. Монда микән ни? Ну монда бел кем икәнен. Кайда торганын Мәгъдәр абыйның. Бар син кереп чык әле. Юк, син бар. Син матур сөйлисең. Сине таныйлар зато. Юк, зато син литератор. Ни дия башласаң, опять булмый. Бар син сөйләш. Ачтырырга була. Кем ача? Анарга әйтегез әле килсен. Да? Безнең концерт башлана сәгать ярымнан. Монда мени? Әйе, юк. Безнең төштә. Ага. Башка основаен табабыз. Аннан. Әйе. Тоже шигырьләр сөйлиме? Кем? Мәгдан абый. Языштыра. Тоже языштыра. Кырып кыстырып карадым, юк. Менә машина тора, ишетмей ул. А, ишетмей? Ишетмей ул. Ну, Айрат, ну что ты? Шәп булыр иде кебер килгәндә. Безгә вообще нык тиз кирәк. Ишек төбендә тора. Берүзе генә яшим. Берүзе генә яшим. Ак китәр, пожалуйста. Әйдәгез, Айрат, мына төшә. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. Мин тотып карамадыгыз. Юк, мин тапочкасы бит юл буенда тора. Тапочкасы. Тапочкасы чыгып китеп бара просто. Баш кискәдем. Хозяйканы карап утырам. Сез дә йөртешә. Сәлам алейкум, Мәгдан абый. Ва алейкум ассалам. Менә, Килдем әле сезнең белән танышырга. Тукта. Кем дияйем? Кемгә охшагансың? Белеп бетермидер. Сәлам алейкум. Айдан. Шешенең. Шешенеп торырга ул ни ул, конечно. Таныша кирәк, танышабыз да, әйдә, утырабыз. Менә Әнгам абыйның ниләре, китаплары. Ә, бу безнең безнең белән дәдешнең главасы. Ну, Магдана белән. Менә бит главаны дингә бастырдык, слушай, беләсеңме син шуны? Диндәме, намаздамы? Әйе. Субханалла. Веришь, нет? Не верю, потому что бит. Ә бу бу кем? Минем апам үлде, мәрхүм булды. Менә 21 елны, иң беренче менә 21 елны килде безгә, ни, сөхбәт җыенга Чишмә буена. Тәтешлеләр әллә кемне дингә түгел, ә нәрсә утыртырлар. Утырталар алар. Улардан була. Әниебез. Бу әниегез бит, Мәрзия апа. Мәрзия апа. Минем бер зүрнәй әнәнәйнең ни туганы тоже Мәрзия. Ә вот Набаев бу Дәүләт хуҗа. Бу әтиегезме? Түгел, менә әти. Ә бу әти Касыйм. Әйе. Ул 1904 елгы. Ә бу? Монысы әтисе инде. Ә, әтисе. Әйе. Минем дедушка була. Да, да, да. Монысы Набаев, монысы Монысы сез инде, да, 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 да. Менә болар исән калдык, менә бер генә сеңлем калды исән соң. Ага. Монысы кызым, монысы мин. Әйбәт. Җиде баладан, җиде бала. Без нидә, безнең Тәтешедә концерт бүген, концерт белән килдек без. Концерт? Әйе. Синең исемең ничек әле? Мин Әнвәр. Әнвәр. Берәү, җырыгызны берәү әйттермей. Ә, Әллә мине концертка алып китер идем. Сез монда имам мәчеттә дә монда? Ну, минем возраст инде 91 була скоро. Субханалла. Ну, Ну, син әле егетләр кебексең. Үзләр димәсен. Мәгдан абый, ә Ангам абый вообще соңгы еллар ул кайда? Монда монда яшәдеме? Или кайда яшәде ул? Ангам абый. Абыймы? Ай. Уфада яшәде. Уфада яшәдеме? Әйе. 1951 елны моннан киткән инде ул. Ай. Как Кызыл Таңга эшкә кереп, А, Кызыл Таңда эшләде ул точно. Кызыл Таңда эшләде. Иң беренче шагыйрь Кызыл Таң булды. Ай, ай, ай. Журналист Кызыл Таңда, шуннан нидә Сәнәк журналында эшләде. Ә Сәнәктә, Сәнәк булды, теге популярный журнал иде. Ай, ай. Марсель Сәлимов әле, әй, Марсель редактор әле исән әле. Да, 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 да. Ул аның заместитель булып эшләде. Ә, Ангам абый кайда? Безнең Уфада укыдымы? Уфада, Уфада. Казанда укыды. Ә, Казанда укыды. Институтны бетерде. Педагогический бетерде. Ну, авырлык бар, утырып тигә да, үзең беләсең инде 40 49-нчы, 50-нче, 52-нче, 53-нче елларда авыр еллар, самый Ай-яй-яй. Мин әле әле ат белән менә Пермь областы Күкәя дигән станция бар, шунда Да-да. чыгарып куеп, кыш көне озатып йөргәннәрем әле хәтеремдә. Кайткач монда бераз гына торды, сразу Уфага китте инде. Ай-яй. Сәвия җиңгәй белән 51 елны өйләнештеләр алар. Ул тоже бу еңгәй, Сәвия җиңгәй тоже бу авылдан да? А? Ул да иптәше бу авылдан да. Сәвия Сәвия. Сәвия апамы, җиңгәйме? Юк. Нидән? Кушнаренкадан. А, Кушнарин. Анда итеп җирләдек Сәвия апаны. Бакай дигән авылдыкы. Бакайлар, да, да, да. да. Аңа тоже Уфадан мөселманнар зиратында. М. Ә анда Әнгам абыйның йорты и квартирасы калдымы урында музей Ну, ясадылар. революцион урамында аның квартирасы бик матур, зур квартира, йорт бүлмәле. Ну, по наследству кече малаена калды, Салават дигән малае. Ай, Ике малае бар инде, Азамат, Салават. алар Уфада яшиме? Азамат та үлде, Салават та үлде. А. Азаматы менә кече малайларның үлүенә 4 ел тула озакламай. Шушы кече малай Салаватның ике малае бар, Таһир, Тимур. Ага. Квартиралары аларга калды инде. Ну, по наследству шулай Вот, инде. вот музей эшләргә Әйе. Азаматы быел үлде. Менә Аңгам абыйның драма театрда булды бит инде 95 еллыгы М. юбилее. Шунда бик нык чакырган инде Азаматны. Алар Әлмәттә тордылар. Әлмәттән Казан кырына бер пригородтан бер йорты бар, шунда күчкәннәр инде. Былтыр ни белән коронавирустан чирләде, бик авыр чирләде. Шуннан кире Ага. ну, терелеп бетелмәгәндер инде, наверное, бер последствиясен калдыргандыр инде. Ай-яй-яй. Шуннан чакырдым, мәйтәм, Азамат, парлап киләсез, мәйтәм, кемне алып киләсегез, балаларыгызны алып килегез, мәйтәм, Аңгам абыйның юбилей үткәрәбез Уфада, дидем. Ага. Ярар, ярар, Магдан абый, кайтабыз, кайтабыз инде, әйтеп торалар инде менә, Ай-яй-яй. өметләнеп. Бәй, кичә кенә чирләп киткән, шуннан кире хатыны больницага йөрткән, абыйсы иткәннәр икән, үпкәсендә рак обнаружили. Үпкә дә калдырган инде коронавирус. Да, да, Шуннан да. дальше тикшергәч, башында злая опухоль, бер ай дигәндә кистерә куйды. Төп йорт сезнең, төп йортыгыз кайда, төп йорт. Менә Ә утырасың. монда бу нигез сезнеке инде бит. Шушы, әйе. А. Мин менә монда безнең Аңгам абый туып үскән, мин туып үскән, бөтен балалар туып үскән, әнә теге карт бетергән йорт, ике катлы йорт. Менә Дәүләт Хуҗа бабай. Ай, Шуның ай. менә әле булса хәтеремдә, менә түбә без шунда тактага язып куйганнар какой-то краска белән 1887 дигән. Ул тактада шул калган, без үткән вакытта шул килеп чыкты. Ай-яй-яй. Шул йортта без ике катлы йорт двухэтажный. Но хәлле генә картлар булганнар инде, тим Да, бер. монда фотоларына күренә хәлле булган. Хәлле карт булган. Шуннан кире шунда туып үсеп без таралыштык. Шуннан кире 1963 64 елларда мин менә монда яңа йорт бетереш вакытында теге йорт калды уже. Ай-яй. Уже яптык, шуннан кире искерде, сүттек инде. Ага. Что куда. Шуннан кире уже теге йортта мин бетергән йортны искерә башлады, яңалай үземнең төп йортка урынына без чистартып, менә Дүрәтиләрнең, әткәйләрнең нигезенә мендек. Менә минем балалар, ике, ике малаем, бер кызым бар. Өчәүләр. Әбием Тузанга китеп барды, өстәгез менә әби белән. Әйе. Без Казаннар белән, татарлар белән бик туры тыгыз связьда. Ай, ну анда алар белән алар шулай инде, алар Әйе. игътибар Әле генә Татарстанның премьер-министрының урынбасары Шахразиев килде. Монда сезгә? Монда килде. Ага. Әйе. Ул бит не Всемирный татарский конгрессның председателе. Ай-яй-яй. Әйе. Бит зур кеше. Специально Аңгам абыйның музеена килгән. Кәрәзле балалар биреп, ниләр башка кешедән тәрбия без аттык. Канәгать булып китте. Әйбәт, әйбәт. Туктале. Безнекеләр берәрсе килгәне бармы соң? А? Безнекеләр берәрсе килгәне бармы? Кемнең? Безнекеләр, Уфалар. Уфалармы? Бик сирәк. Менә безнең бездән чыккан бит әнә Салават Фәтхетдинов. Әй, Аксәет. Әй, Аксәетнеке. Шуннан кире ни Хәния апаның авылына барып килдек әле. Әй, Салаевка сандугач дип йөрттек. Бардык без анда әле, без шуннан киләбез. Нигә кешенең кадерен белмәскә? Нигә исән чагында кешенең кадерен белмәскә? Белмәйм, слушай. Үлгәч тә юк кадер Атнабайның. Мин әле нидән? Ярай тәтеше зурлай. Конечно. Балтач, Тәтеше күтәрә. Балтачлар Әнгам абыйның дискысын бирделәр әле. Әнгам абый ничә яшьтә? 28 ел 99-да үлде. Үксетай. Ул 28 елга имени? Әйе. 71 яшендә үлде. А. Менә уйлап кара, армия 91 мин аны үлгәнә уже. Аны яшеннән мин 20 ел узаграк яшәйм. Субханалла. Уйлап кара. Субханалла. Әле сиңа яшәргә дә яшәргә. Халык телендә әйме, теге имеш мамышлар, теге ямышлар нәмәкләр бар бит инде. Ну, нәрсә була әле ул? Күп балалы, күп семьяда, гаиләдә иртә үлгәннәрнең яшьләре берсенә 90 торып кала ди. Ә шулай? Әйе. Ишеткәнең бармы шуны? Юк әле сездән генә ишетәм. Иң беренче моннан башлайбыз. Ә. Ә, моннан. Ага. Бездә не, безнең якта хөрмәт иткән кешегә син диеп дәшәләр, чит кешегә сез диләр, белмә. Шуңа күрә син дигәнгә теге аптырамагыз, син дип Мин син димән инде, мин син. Юк, юк, мин ятта мин бит бала чага әле сезнең алда. Сез дигән сүз бер төрле официальныйрак. Ай, ай, ә син дисәң теге нитеп. Зурлау чит кешегәрәк шулай әйтелә. Да, да, да. Ә болай якын кешегә бездә син дисез. Язучы, менә якын дусларга сингә кереп китәсең инде. Ягъни Бездә шулай. Ә бу Әнгам абыйның. Син родинаң кайда дидең? Әлшәй минем. Әй, Әлшәй. Әй. Әлшәй Әүрсәмәк. Менә аттан ай. Народный поэт менә Әнгам абый. Менә ошатып эшләгәннәр. Ае, шагыннар. Мыеклы булган шулай. Мыеклы шундай волевой кеше инде малай. Эй. Ул чәч аның менә нидә әйдә бас. Ә, монда төшәбез. Әйе. Әйдә әле. Татарларның элекке Һади Такташ шагыйре булды. Әйе, әйе. Аңарга охшатып чәч җибәргән, моны чәч. Әйе, әйе, элегрәк шундый мода бит. Әйдә әле, Айрат Маратович. Хәзер мәктәп, музей мәктәптәме или отдельномы? Монда. Анда ни? Отдельный йорт алдык. Менә монда садик ясадылар, әйме? Әй. Шуны бывший садикны зданиесен дом музей итеп эшләргә алдык. Ага. Совет алды менә. Ай. Монда якын гына. Шунда була инде, да? Шунда Атнабайныкы да була, Зиннур Атнабаеваныкы да була. Мурат минем дә әнә бөтәсе түгел. Ниләрем, фотоларым, әйберләрем минекендә шунда. Шунда, да, обязательно. Шуңа бу дом Музей Атнабаева. Таныш булыгыз. Эльмира. Очень приятно. Мин Яши районыныкы. Раевканыкы. Раевкадан мени? Әйе. Ә кайсы авылдан? Аны Раевка таныштырам. үзеннән. Ә үзеннән? Үзеннән, әйе. Ә, ә сез монда килен булып килдегез? Юк, ала әни монда килен булып. Әни. Әнисе килен Ә. булып төште монда. Әйе. Ничек ерак бит, ничек эзләп тапканнар Алар анда? Бирскида әти белән бергә укыганда, Ә. пединститутта. Шунда була. Мәктәп тоже Атнабай исемен йөртә. Атнабай исемен йөртә мәктәп безнеке. Менә мин Атнабаева. Ага. Шуңа ни безнең монда 60 елга якын әти белән әнинең стажы, икесенең бергә. Заслуженный учитель Башкирия әти. Әйдә куялар Әни бераз отличник кунакларны. музейга. Әйдә. Ай, ай. Бу типовой мәктәп, бездә дә шундыйрак мәктәп. Әй, я шул 50 яшьлек мәктәп инде. Ай, Киләсе сәхәбәдән була. безнеке дә шул тирә бер 40 еллык. Без бу бинага 5 ел элек күчтек. Ага. Кечкенә генә бүлмәдә без. Экспонатлар күбәю сәбәпле, кунаклар бик еш килү сәбәпле, безгә шундый бина бирделәр инде, элек бу торт кабинеты. Шуны Мәгъдән абый белән һәрбер фотосурәтне бергә сайлап, бергә киңәшләшеп, хәтта кайберселәренең даталары да юк ие, бергә исәпләп, примерно шушы вакыт булгандыр, шушы яшь булгандыр дип инде һәрбер менә стенд Мәгъдән абыйсыз бер нәрсә дә эшләнмәде монда. Эш дәверендә дә семья, менә особенно менә семья инде, нигә менә бер туганнары, җиде бер туган, анан Зинира апаның аерым стенд, потому что ул 11 пьесасында главный рольне уйнаган бит инде, абыйсынарда. Шуннан сез белмәгән яклары да бар, ул шагыйрь генә түгел, драматург кына түгел, журналист кына да түгел, хәтта рәссам да булган бит инде, беләсездер инде, Сталин, Ленин портретларын эшләп. Юк, мин аны беренче мәртә ишеттем. Мәгъдән абый менә анысын да сөйләп китерә әле, ачтан коткарып калган, әйме? Чөнки әтиләр 41 42 елны сугышка китеп һәлак булгач, менә зур күмәк семьяны иң зуры Әнкам абый аларга 14 яшьлек әти булып кала. Дөрес сөйләйемме? 14 яшьлек әти. Түгел. Тукта. Юк, әти, әти урынына кала. Тукта, 42-дә китте, әти моңа 28 ел ничә Ул үзе шулай дип язган воспоминаниесендә. 14 була бар, шулаймы? 14 яшьлек әти булып калдым үземнең апайларга. Ә мин 10 яшь булып калганмын. Әйе. Ә бу уже сугыштан соңгы еллар ул. Сүзеңә өстәп әйтәм, әйеме? Соңгы вакытларда менә шушындай нинди видный кешеләр, Шахразиевлар килү итте. Гел икәү бергә шундай булдык. Гел икәү бергә, ансы бер менә эшләмәдек. Да, да, да. Без монда бер нәрсә дә эшләмәйбез инде. Менә менә нинди генә күрсәтеп, мин менә монысы инде безгә 5 ел элек безнең кулга килеп эләкте. Бу 49 елгы Әнгам Атнабаевның рәссам икәнен дәлил иткән э, бердәнбер э, менә рәсем. Ә, анардан торып калган. Үз кулы белән Үз кулы белән эшләгән. Менә Әнгам Атнабаев дигән автографы да бар. Да. Бу Лилия дигән э, ханым Ней вафат булгач, моның тормыш иптәше Мөнир абый шушы фотосурәтне аларда сакланган булган, безгә музейга китереп бүләк итте, кешегә күрсәтерсез, бердәнбер доказательство дип инде. Шушы авылда, шул гына авылында татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгәндә, оказывается, бу кызларда квартирада торган. Менә гарәпчә укы әле менә аны. Мин гарәпчә мин белмим, белмәем. Малбаш, да? Мин бу җирне матурларга тудым. Әнгам Касым улы Атнабаев. Ага. Ага. Әйбәт. Менә менә Атнабай тора. Менә Такташка ошаткан чәчәк кара әле. Ай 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 ай. Гали Такташ аны күрәсеңме? Анысы бар. Моны алып ук күрсәтәм, чөнки моны бу Аны кем эшләгән әле? Чигелгән бу, менә карагыз, ә, крестиком. Да, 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 да. Бу безнеке укучы, үзенең укытучысы белән менә технологиядән олимпиадада урын алган, менә мондый безнең конкурсный работа. Ана тагын кем монсын бер егет эшләгән. Җиденче җиденче класс моны. Ә бу бу тальянка кемнеке? Бу Илеш районында биргәннәр аңа бер баргач, бүләк итеп биргәннәр дә, конечно, үзе Гармунда. Фәлән чаклы гына инде юк. Ай, ай, ай. Менә мотор караң әле. О, искитмәле бу. Мин бу җирне моторларга тотым тора. Мощный эшләнгән яратам менә. Менә Табайнигә 71 яшендә безгә юбилейна кайткач төшкән фотолары. Күрдеңме кайтып килә. Чатлама суык иде, Мартая. Чатлама суык иде, малай, чатлама суык иде. Әнә мәрхүмне монда ни Тәлше ягыннан килгәндә тору куеп бар инде. Ай. Күргән тор. Ай. Менә шунда каршы алдык та машиналар белән атларга, кашов ниләргә утырттык ана тройкаларга. Ай, ай, кашовка, кашовка. Күрдеңме? Дәүләт Хуҗа. Өйдә. Менә Дәүләт Хуҗа бай. Менә аның әтисе Дәүләтяр, менә Мөхәммәдьяр, Муллаяр, Худаяр, Атнабай менә монда була, менә күрәсезме? Ничә буын? 1, 2, 3, Биш. 4, 5, 6. Ha, алты. Мияргә уже җиденче буын әтидән килә. Да. Менә әнкәй белән икән парлап, гаиләдән туган балалар менә. Хәзер Ай. бу апабыз үлде әнә, мин исән, Зиннәр апагыз үлде, Вәсим үлде, Адис апагыз исән, Адис үлде, әткәй сугышка киткәч туган бала. Менә монда элек фотографиягә төшү модада түгел, юк та фотографлар. Ай, Хәзер э. генә кул саен, кесә саен. Менә шул Гондыр дигән авыл бар, Пермь өлкәсендә. Шунда барып, менә гаиләләрен алып, карт алып барган. Булар мурзалар булганмы? Кем булганнар? А? Мурза булганнармы? Кем булганнар? Какой мурза ул? Юк, мурза, ну, теге хәлле Юк, безнең якта мурза дигән нәрсә. Бездә кем диләр? Бай, бей. Байлар, ә бейләр, ә бай. Байлар, биләр, биләр, бай. А, Байлар. би, да, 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 да. Урта хәлле булган. Бай түгел, Ай, урта ай, ай. хәлле. Средники. Әй, средний. Чөнки менә бу Дәүләтяр карт, әйме? Дәүләтяр карт Чокыр авылдан күчеп килгәндә күрдем дә, беренчеләрдән булып күргән кеше булган, әйме? Ай. Шунда үзе утырган җиргә балалары күп булган, әйме? Малайлары күп булган. Үскәч, үскәч утыртырга җирне әллә каян биләмә, үзенә биләп алган. Но җир тоже сатып алган, белмәйм, ничек алгандыр инде. Ай, ай, ай. ай. Менә Гондарга барып төшкәннәр, менә Әнгам абыйнан, менә Әнгам абый тора, 4 яшь, ничә яшь берсе менә тора, аның не егет тоже 28-нче, әткәне абзыйсының малае. А, Менә тоже шунда төшкәннәр, тоже менә монда әнкәй бар, әй, менә монда әнкәй юк әнә. Ай, ай. Менә Гондарга барып, элек задник куялар, бу не задникта плакатта гына. Ай, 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 аңладым. Менә беренчене, директор школы, менә Әнгам абый кары беренчедән төшкән фото. Монда китаплары инде. Аның китаплары бит. Тоже менә Химия фотолар монда менә безнең гаилә тоже тора. Егетләре сөйләп, шигырь сөйләгән чаклары. Менә элекке ниләр, язучылар белән берлектә төшкән. Хаким Гилязов, ага. Да. Атнабайның Ну, болай видный кеше булган бит үзе. Әйе. Атнабайның шигыре дә бар, әйме. Бүләк өләшкәндә, орден өләшкәндә соңладым, командировкада калдым дигән. Әйме. Сыңар бер бөртек медале бар менә. Ә менә монысы менә минем әтидә дә бар, бу нәрсәнеке әле бу? Ансы нәмә соң ул? Удостоверение, медаль. Медаль За, за доблестный труд. Э, не, монда бу ветеран ветеран труда гына. Ветеран труда. Э, менә ике медале булгандыр инде. Ай, ай, ай. Сәгатьләре булган. Расак мулланыкы бугай менә. Әйе. Монысы минеке бугай Гали Чокрый. Менә почергы нинди матур булган. Менә почергы, әйе. Бу әле соңрак, бу баштагы почерк. Тарих әле үткәннәрне өлгермәгән дә тоеп. YouTube дигән икән. Менә Илдар уйлап кара, шул хәтле китапларны, шул хәтле шигырьләрне, әсәрләрне язу өчен кеше ятыру күпме бара кирәк. Бик таныш Менә кешеләр. Салават Фәрхетдинов тора. Кая Хәния Фәрхи менә, Хәния. Ай, ай, Хәния апам да. Кулы булмады да инде. Монысы Айдар Галимов җырчы менә. Монысы да. Аларга да бирәбез. Монда укытучылар да бар, ученыйлар да бар монда. Вот это да. Менә Кремль, Казаннарның Кремле. Әнә Сада. китапларны да бүләк итте Шахразиев. Ай, ай, Карадым шул, татарская кухня. Вообще. Вообще. Вот рәхмәт. Безнең круглый стол булган и как раз 95 еллыгына. Все, мин моны үземә моны кебек калдырам. Использование. Кара, ул бетеп безнең мәктәпкә шул. Мин шундый мәктәптә укыдым. Өч ел татар мәктәбе. Киттеңме? Да, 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 да. Син молодец. Эзләр димәсен. Бик, бик Тегермән билогасы. Тегермән пруты. Тегермән пруты. Ның яшь калырга серләрен әйт әле. Ничек яшь калырга серләре? Әйе, ничек Һәр менә? вакытта да активный булырга кирәк. Һәр вакытта да кеше белән общаться итәргә кирәк. Не унывать, борын сәлендермәскә. Аңладыгызмы? Әйе. Все шунда. Ну да, рәхмәт. И только вперед. Рәхмәт. Алга.